Көзге матурлыкка айрыша ямь истәргә теләгәндәй, булган сагышларны, борчуларны читкә куяр өчен ярты гасыр элек Неверкин районы Алиева авылында яшәп килүче Абдрахмановлар гаиләсендә иң татлы, иң кадерле 3нче бала булып, сөекле энем, кадерле абыебыз Абдрахманов Иршат Исмаил улы якты дөньяга аваз салды. Дип башлаганнар үз котлау хатларын бер туган абыегыз Абдрауф Исмаилович, тормыш иптәше Зөһрә, уллары Әнвәр, киленнәре Римма, аныклары Айгөл һәм Амин, аларның котлауларына Кузнецк шәһәреннән Шабуровлар гаиләсе, кызлары Алисия, киявләре Рәшид, аныклары Расул һәм Радик та бик теләп кушылалар. Кадерле энем, синең юбилей көнеңдә үткәннәрне искә алып, бүгенгесен барлап, хатирәләргә бирелеп уйга чумдым. Кеше гомеренең үтеп китүе сизелми дә диләр картлар. Шын сүз икән. Адәм баласы гомеренең никадәр кыйммәтле булуында соң аңлый башлый. Тик шулай да үткән елларың, җырланган җырларың сыман бик матур синең энем. Әнкәй белән мәрхүм әткәйнең син тугач никадәр шатланганнарын хәзер дә хәтерлим. Без дә шат идек. 3нче батыр һәм матур энебез, терәгебез туды бит. Әтияне назында озак иркәләнергә язмаган булган. Сиңа бары 8 яшь чагында гаиләбез күген кара болыт каплады. Ут шәшрәтеп яши торган әткәй кинәт көтмәгәндә мәңгелеккә китеп барды. Әнкәйнең бу вакыттагы хәлен сөйләп тә аңлатып та бетергесез иде. 3 баласын кочагына кысып, көндезен тешләрен кысып, бар көчен куеп, безне үстерер өчен эшләде ул. Әтеннәрен мендәрләр юешләтеп, нишләрмен генә дип, безгә ишеттермичә елады. Хатын-кызга малайлар тәрбияләве авыр инде әлбәттә, тик әнкәй сынатмады. Шөкер, без дә, син дә абыйларың ышыгында үсеп мәктәпне тәмамладың, аннары Махалинада һөнәри белем үзләштердең. Армия сафларында да син әнкәйнең дә, безнең йөзебезгә дә кызыллык китермәдең. Калининградта диңгез гаскәрләрендә намуслы килеш хәрби хезмәтеңне үтәп кайттың. Шул чак без инде башлы күзле булып үз гаиләләребезне булдырган вакыт иде. Сиңа да бу очракта Хак Тәгалә үз бәхетеңне алдан язып куйган булган. Кузнецк шәһәре кызы Венерабызны очратып, 1995 елда матур гаиләңне дә кырдың. Тип йортта калуың да безне шатландырды. Әниебез Рәфика Исмаиловнаның да җаны тынычланды. Балалар үсеп, башлы күзле булып җитештеләр ич. Көн артыннан көннәр узып, беренче улың Рәфисне каршылаганыбыз да истә безнең. Аннары гаиләбез бизәге булып кызың Илмирочка туды. Җиң сызганып, хатының белән бергә мул тормыш булдырып, бер эштән дә курыкмыйча, үз алдыңа көн күрүең дә сыкландыра энем. Тырышкан тапкан дип яңгырый халык әйтеме. Менә сез дә Венера белән шундыйлар, бәхетегезне эштә таптыгыз дияргә кирәк. Көн артыннан көннәр узып, балаларыгыз да алма алмагачлан ерак төшми дигәндәй, матур кешеләр булып үсеп җиттеләр. Бүгенге көндә инде Рәфисебез Саратов шәһәренең медицина университетын тәмамлап, юллама буенча Кузнецк шәһәрендә терапевт буларак эшләп килә. Әле күптән түгел генә ул да үз гаиләсен кырды. Зур гаиләбезне бәхетле һәм тагы да тулы итеп төп йортка киленебез Регинабыз төште. Ул да Алла теләсә медицина университетының соңгы курслар студенты. Бәхетләре булсын балаларның. Сезне хәтерләтеп, алар да парлы, матур, озын гомер итсеннәр. Илмирабыз да абыйсы сыман медицинага тартылды. Шул ук университетта белем ала. Әнкәсе дә ягымлы, әткәсе дә бик шәфкатьле бала ул. Кадерле энем, мин өлкән абыең бүген сиңа карап сыкланам да, горурланам да. Әле ярый син бар дип тә әйтә алам. Алтын юбилеең котлы булсын. Бүгенге көнеңдә ир-атларга тиешле булган бар эшне дә башкардың. Өең салынган, улың үскән, агачларны бер урманны утырттың инде. Анысы юри генә. Әшеннән синең алтын юбилееңа алтындай гомер юлы китерде. Венера белән икегезгә парлы, матур гомерләр телибез. Бүгенгедәй бер-берегезне сүзсез дә аңлашып дигәндәй яшәгез. Арагызга начар кеше сүзе, начар кеше күзе дә кермәсен. Балаларыгызның, киләчәктә оныкларыгызның да бәхетенә күмелеп яшәгез. Әнкәйнең изге дуасында булып, көн сайын рәхмәтләрен ишетеп яшәве дә үзе бәхет. Бу бәхетең әле озын-озак булсын. Бар теләгем шатлык сөенечләр генә. Гаиләгез күген бәла-хаза, кайгы-хәсрәт дигәннәре уратып үссеннәр. Без сине бик яратабыз. Туган тумачаны бездә нәсел,
Кабилә диләр. Кабиләнең һәр кешесе нәселе хакында сөйләр. Нинди рәхәт нәселеңә горурлык була алсаң, туганнарга ярдәм итеп, тормыш юлыннан барсаң. Иршат энем, син нәселнең таянырдай терәге, озак еллар яшим диеп типсә икән йөрәгең. Сизәсеңдер, син үзең дә яныңа сыйынганны, юбилейда әйтигәле йөрәккә җыелганны. Мактау сүзен гадәти көн нигәдер булмый әйтеп, шуңа туган көн бәйрәмен тора ул күңел көтеп. Бүген синең туган көнең, ярый әле тугансың, безнең нәсел Кабиләгә зур бер терәк булгансың. Телим сиңа озын гомер һәм бәхетле минутлар. Һәр көн аяз булсын тормыш күгең, капламасын аны болытлар. Гомереңне тиңлә чәчәкләргә, кадерен бел, ул бит бер генә. Матур тормыш, озын гомер сиңа, бәхетле булыным гомергә. Кадерле Иршат Исмаилович, матур гомер бәйрәмегез котлы булсын. Алдагы музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз. Телимен сина энем, шатлык белән генә үтсен һәр бер яшәгән көнең. Язлар кебек гел яшәреп яшә гомергә, дөньяда булыр ямьлерәк яшәсәк бергә. Язлар кебек гел яшәреп яшә гомергә, дөньяда булыр ямьлерәк яшәсәк бергә. Җитми торсын гомер көзең бер 50 ел тагында, җыелырбыз котлап тагын 100-гә җиткән чагында. Язлар кебек гел яшәреп яшә гомергә, дөньяда булыр ямьлерәк яшәсәк бергә. Язлар кебек гел яшәреп яшә гомергә, дөньяда булыр ямьлерәк яшәсәк бергә. Туган көнең белән котлап шушы җырым бүләгем, һәр бер көнең матур үтсен, изге юллар теләгем. Кайгы сагышлар төшмәсен газиз башыңа бердә, ни җитә